Резда ханым, әлбәттә инде спектакльләр булу ул бик әйбәт, ләкин менә кешене, тамашачыны иң кызыксындырганы ул сезнең шәхси тормышыгыз. Шәхси тормышыгызда ниндирәк яңалыклар бар? Улыгыз да үсеп килә бит. Үсеп килә дип инде картая. Инде картая. 32 яшь тулды минем улыма. Әлбәттә инде менә нәрсә диләр бит, тормыш ул гаиләләрдән тора, шулай бит әйме. Бала, чагалар булу, оныклар. Менә шушы әйбергә бик прям күңелләрем белән талпынып йөрим инде. Башлы күзле итәсе иде улымны инде. Бик 32 яшь бит инде ул, яшь бара, оныклар да күрәсе килә. Син дә картаясың бит инде дип куям. Менә шулай бик акыллы инде аерылмыйча, нитмичә гомер итеп бетерә торган янында бер иптәш барлык бер акыллы кыз эзләйбез без. Менә, алайса монда эшләр бар икән. Акыллы кызлар. Юлдаш булсын, хәерле булсын иншалла. Шулай булсын, һәр көн иртән уянам да шуны телим инде. Алайса кабул булыр иншалла. Рәхмәт сезгә. Шулай булсын.